Тапшырубызны кунакхана сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бездә кунакта Бөтен дөнья татар конгрессының мәгълүмат хезмәте һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү идарәсе җитәкчесе Гөлназ Шәйхи. Хәерле көн исәнбез. Исәнмесез. Хәерле көн. Гөлназ, безнең традицион сорау, татар дөньясында ниләр бар? Татар дөньясы җәй көне дип ял итми бит ул һәр вакытта да хәрәкәттә. Инде бөтенебез дә белә, менә шушы җәй вакыты безнең сабан туйлар белән бәйле. Әлбәттә, бу сабан туйлар әле бетмәде, дәвам итәләр. Алла бирсә, менә 28 июльдә Әстерханда була зурлап 30-нчы тапкыр уздыралар юбилейный сабан туй дип атала, юбилейный сабан туе. Һәм шунда ук оешманың мансабы август аенда 30 еллыгын бәйрәм итәләр. Алла бирсә. Бу оешма инде дуслык оешмасы, ул данлыклы оешма, милләт өчен күп хезмәт куя торган оешма. Аның җитәкчесе барыбызга билгеле шәхес Әнвәр Ибраһим улы Алмаев, инде ул Татарстан белән дә элемтәсе ныкланың. Һәм инде артистлар, бик күп артистлар бар анда. Реза Шәрәфиева, Булгар бию ансамбле, Айдар Галимов һәм бик күпләр. Менә шушы бәйрәмне Әстерхан татарлары белән бергә уртаклашачаклар, Алла бирсә. Инде сабан туй быел булды да бетте дигән сүз түгел бит әле. Аның киләсе елга дәвам итә. Алда елда Алла бирсә ансын әзерләргә кирәк. Инде менә монысын бетереп киләбез, башлый торабыз яңасын. Киләсе елга федераль сабан туебыз Мәскәү каласында булса, инде 21 елда Сургутта, Нижневартовскида булыр дигән өметтә торабыз. Менә атна башында Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе, Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Васил Шайхразиев шунда булып, андагы Ханты-Мансый автономия округы Юграның губернаторы Наталья Комарова белән очрашып, шушы 21 елда федераль сабан туйны оештырырга дип килешеп кайтты. Аннан соң әйтеп киткәнемчә, татар дөньясы һәр вакытта хәрәкәттә, тегендә оешманың бәйрәме, монда сабан туйлар. Инде безнең оккафакларыбыз бик актив, инде ул безнең Бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтында урын ала киләләр алар. Менә яңа гына алар Тукай районында булып кайттылар. Анда 150-дән артык безнең хатын-кызларыбыз җыелган иде. Инде август аенда яшьләребез Кабат-Казанга җыелачак, Алла бирсә, 17-18 август көннәрендә печән базары гөрләячәк. Монда Россиядән һәм чит илләрдән 100-гә якын дизайнер киләчәк. Бу дизайнерлар инде милли кием, милли бизәнеш әйберләре гомумән, менә халкыбызның моторлыгын, бизәгән, күңел бизәкләрен чагылдыра торган анда күргәзмә дә булачак. Һәм әлбәттә инде теләгән кеше сатып та алачак. Менә рәхим итсеннәр, бу була безнең Алла бирсә Кабан күле буенда. Ул инде гадәткә керде, шул урында булачак. Инде август ахырында Бөтен дөнья татар яшьләре җыелачак. Монда 150-гә якын оешма җитәкчесе Казанга килеп укыячаклар. Алар төрле хәзер бит бик күп грантлар торга була, төрле проектлар оештырырга була һәм аларга менә шушындай 3 көн дәвамында укыту булачак. Гомумән, менә җәй айлары дип тик тормыйбыз, ял итмибез. Без һаман сафта, без һаман эштә, без һаман хәрәкәттә бәрәкәттә. Шуңа күрә нәкъ шуның белән шөгыльләнәбез дә. Тагын әйтеп киләсем килә, безнең инде Халкым минем дигән газетабыз чыккан барыбыз да беләдер, яратып укыйлар, безгә хатлар күп язалар. Менә без аның исемен татарлар дип үзгәрттек. Һәм инде безнең милләттәшләребезнең кулына июль аеннан татарлар газетасы килә башлады. Шуны әйтәсем килә, менә һәрбер регионда булган яңалыкны язсыннар, күрсәтсеннәр. Безнең максатыбыз шул. Теге үз Казаныбызда гына кайнамык дип әйтәсем килә минем. Менә булган мәгълүматны җиткерү, ишетү, күрү, язу, тәҗрибә белән алмашу, ул безнең журналистларның эше. Без шуны тормышка ашырга тырышабыз. Менә без әле яңа гына булып кайттык Әлмәт районында. Әлмәт районында булдык, без Габдрахман авылында, Тайсуган авылында һәм Кичүчат авылында. Һәрберсе үзенә күрә матур, һәрберсе үзенчә татарча яши, телне сакларга, динне сакларга, милли мәгарифне сакларга, мәдәниятне сакларга тырышалар. Без әле анда милли бизәкләр фестивалендә күреп карабыздык. Һәм минем менә иң истә калган тагын бер күренеш дип әйтсәм килә микән, Ризатның Фәхретдиннең 160 еллыгы бит инде зурлап уздырабыз быелгы ел. Һәм инде мин аның музеенда беренче тапкыр булдым. Мин гомумән менә шул гасырга кайткандай булдым. Менә андагы тарихи ничек дип әйтим икән, материал да күп анда, мәгълүмат да күп анда, күз белән күрә торган экспонатлар да күп анда. Менә милләтебезнең яшәешен төптән өйрәнергә, төптән күрергә була әлеге музейда. Аның җитәкчесе Диләрә ханым да шундый. Ул искиткеч кеше. Искиткеч кеше. Мин аңа тагын бер тапкыр сокланып кайттым. Мин аны беләм. Менә бу юлы ул үзе уздырды безгә экскурсияны музей буйлап инде. Сокланып кайттым. Менә безнең татар авылларыбыз шундый, ничек дип әйтим икән, бай тарихлы авыллар. Һәрберсенең үзенең тарихы бар, үзенең һәрберсенең шагылдырлык, күрсәтерлек әйбере бар. Үткәне тарихы бар. Һәм инде менә шуны безнең бөтен Россия татар авыллар оешмасы бар. Һәм алар күптән түгел генә Туймазы районында Башкортстанның җыелып
шушы советның утырышын уздырдылар. Һәм Алла бирсә, август айында Кабат шушы Туймазыда урнашкан Бабай утарында Башкортстандагы акылфаклар җыелачаклар һәм алар бергә-бергәләшеп зурлап фестиваль үткәрергә җыйналар. Без әле Алла бирсә ул турыда да сөйләргә килербез сезгә.